Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 телеканалында турыдан-туры эфирда мәдәни оғырту тапшуы. Барығызға да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлый мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Рамазан зур нигъмәт, бәрәкәт һәм бүләк айы. Бүгенге тапшыруыбызда әлеге күркәм айның өстенлекләре, үзенчәлекләре хакында сөйләшербез. Ә бездә бүген кунакта Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары, Кыл Шәриф мәчетенең имам-хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Хәерле көн, исәнмесез хәзрәт, хуш килдегез. Ассаламу алейкум. Менә шундый матур айда сезне сәламләргә без икеләтә дә шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, инде алда әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Хәзрәт, әңгәмәбезгә күчкәнче башта инде сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул Рамазан айы хакында булыр. Игътибар экранга. Бәкара сүрәсенең 185 аятында булай диелә: Әй иман китергән бәндәләр, сәламәт, гайрәтле, акыллы хәлегездә Рамазан аена ирешсәгез, ураза тотыгыз. Әгәр кем ауру яки сәфәрдә булса, шул ук санда башка көннәрдә ураза тотсын. Аллаһ сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми дип әйтелә. Агымдагы елның 11 мартында бар мөселман дөньясы изге Рамазан аена аяк басты. Студиябезнең бүгенге кунагына килгәндә Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары, Кыл Шәриф мәчете имам-хатибы Илфар хәзрәт Хәсәнов. Илфар хәзрәт данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлаган. Сәгуд Гарәбстанында имамнарның квалификациясын күтәрү буенча институтта гарәп теле курслары узган шәхес. Менә шундый зур кунак бездә бүген кунакта. Менә без чыннан да еш кына Рамазан аен Аллаһ Тәгаләнең бүләге дип әйтергә яратабыз. Шулай бит. Менә шунысын да әйтеп битәргә кирәктер. Менә әлеге айда ничектер инде тирә-юне бездәге кешеләр дә нурлырак сыман, һәм шул ук вакытта ничектер башкаларга да матурлык өләшәсе килә кебек. Менә әлеге айның тагын нинди өстенлекләре бар һәм аны ничек үткәрергә? Рамазан Шәриф айы 11 айның султаны. Һәр бер кылынган изгелек шушы айда бик Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тарафыннан аның әҗре бениһая сансыз арта Алла биргән булса. Ул гаҗәеп ай, хәерле ай. Нәрсә соң ул изгелек? Изгелек ул тирә-юньдә яшәүчеләргә яхшылык кылу. Яхшылык кылу, ярдәм итү. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, үзеңнең кардәшеңә, дин кардәшеңә, башка кешегә йылмайсаң, хәтта бу да садакадыр дип әйтә. Бу айда без мөмин мөселманнар хәлебездән килгәнчә тырышлык күрсәтеп, игелекле гамәлләр кылырга тырышабыз. Ләкин иң бөек гыйбадат, гамәл ул Рамазан Шәриф айында сәламәт булган иманлы кешегә ураза тоту. Уразаның әҗре иншаллаһу тәгалә җәннәттер Алла биргән булса. Шушы айда фақирләрне, мискиннәрне, мохтаҗларны күреп, аларга ярдәм кулын сузу, аларга ярдәм күрсәтү. Шулай ук бик Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә әҗр саваплар вәгъдә ителә. Һәм шушы изгелек кылган өчен Аллаһ Тәгалә безгә дә тормышыбызның бәрәкәтен бирә. Раббыбыз үзенең мәгъфирәтенә ирештерә. Мәгъфирәт нәрсә ул дигәндә, кылган хата кимчелекләребездән паклану, арынудыр иншалла. Ни өчен мөһим соң гөнаһлардан паклану, арыну? Имам Али радhiyallahu anhu хәзрәтләре әйткән, белегез, әгәр дә сез хата кимчелек, гөнаһ кыласыз икән, шушы кылган гөнаһыгыз аркасында сезнең җилкәләрегезгә, сезнең башыгызга хәсрәт, бәлаләр, борчулар, кайгылар килә. Ләкин шушы хата кимчелекләрегезне, гөнаһларыгызны танып, бөек Раббыгыздан гафу үтенсәгез, белегез, ихластан булса, гөнаһларыгыз да китә. Һәм инде алар артыннан сезнең җилкәләрегезгә, башыгызга төшкән бәлаләр дә, хәсрәтләр дә китәр диде иншалла. Гомумән шушы кылган изгелегебез, яхшылыгыбыз ул безнең тормышыбызга иншалла йогынты ясый. Менә әйтеп үттегез, Рамазан айының төп асылы инде ул ураза тотуда дидегез. Менә кемнәр өчен ул мәҗбүри һәм кемнәр оннан азат ителә? Бик Раббыбыз Аллаһ әйтә: "Шәһру Рамазан аллази унзила фихил Кур'ан." Шушы Рамазан Шәриф айында Аллаһ Тәгалә адәм балаларына яхшылык белән яманлыкны айыра белү өчен, туры юлны табу өчен изге китабын Коръәнне иңдерә башлады. Шушы айга ирешсәгез, фәл ясум, ягъни уразага
керегез дейді, ураза тотығыз дейді. Балиғ яшта булган, сәламәт булган, иманлы булган, мөким булган кешегә ураза тоту фарыз. Ислам диненең 5 баганасының берсе булып тора иншалла шушы ураза гыйбадәте. Менә бу кешеләргә ураза фарыз тиешле. Менә сәламәтлек турында әйтеп үттегез. Билгеле, менә хәзерге вакытта авыручылар саны бик күп. Шулай бит менә кемнеңдер борыны тыгылган булырга мөмкин. Кемнеңдер инде күзләре пыялада ялтырап торырга мөмкин. Беренче карашка дәваланырга да кирәк кебек. Тик инде менә шушындый матур айда ураза да тотасы килә. Менә бу очракның берәр нинди чишелеше бармы? Бик Раббыбыз бу сорауга үзе җавап бирә Кур'ан-ы Кәримдә. Әгәр берәү сәфәрдә булса, командировкада, икенче берәү авырып китсә, мусафир юлчы юлыннан кайтканнан соң уразасын дәвам итсен. Ә инде сырхау авыру дәваланганнан соң уразасын дәвам итсен дип әйтә. Ләкин борын тугылу күз яшьләре яшьләнүгә әле уразабызны калдыруга сәбәпче булып тормый, ни өчен дигәндә, шушы ураза гыйбадәтендә шифа бар. Дәва бар. Әмма бар шундый кардәшләребез, мәсәлән, хроник авырулар белән сырхау алар. Яки мәсәлән, табибларыбыз җитди куеп, сиңа ураза тотырга ярамый, шулай синең сәламәтлегеңә, синең тормышыңа, гомереңә зыян китерү ихтимал дип әйтсә, ул очракта бу кешеләр ураза тотмый. Монда игътибарлы булырга кирәк. Аллаһ Тәгаләгә хакыйкый авыру булган кешенең уразасы кирәк түгел. Ураза ул безгә кирәк, ул гыйбадәт иншалла. Шуңа күрә кайберәүләр юк, менә ягылып үлсәм дә, нитсәм дә уразамны калдырмыйм дип газап чигәләр. Кешенең гомере кадерле. Бу Аллаһның бүләге. Саваплы буламын дип кеше гынаһлы булуы ихтимал, шуңа күрә игътибарда булсалар иде. Аңлашылды. Менә тагын нәрсәләр уразаны бозарга мөмкин? Һәм нинди гамәлләрне читләтеп бозарга? Уразаны ризык боза, ишемлек боза. Ләкин шундый бер нәрсә бар, менә Рамазанның беренче көннәрендә бит инде башка айларда әзерлек кылмаган дин кардәшләребез хаталанып беренче көннәрендә ничектер онытылып китеп анда уйланып идә булганда ризык та кабуллары ихтимал. Гадәт буенча шулай бит. Суда җибәрүләре ихтимал, чәй дә куеп җибәрүләре ихтимал. Бу очракта, эй Ходаем, бит ул шунсы гаҗәеп, ашаганнан соң, ишкәннән соң, ашаганның ишкәннән соң гына уразада булганлыгың исеңә төшә. Менә шуны исеңә төшердең икән. Шул ук мизгелдә туктарга кирәк һәм уразаңны дәвам итәргә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр берәү ураза вакытында онытылып, ризык капты икән, яки чәй эчеп җибәрде икән, яисә су, сөенсен. Аны Аллаһның рәхмәт фәрештәләре ашатты дип әйтте. Шуңа күрә ашатты икән, исеңә төшердең ураза булганлыгыңны, уразаңны дәвам итәсең иншалла. Шул ризык шулай ук халал чифтең белән җинси мөнәсәбәткә керү уразаны боза. Әйеме бик игътибарлы кирәк. Һәм инде кайберләр әйтәм, теге гайбат яки шундый нәрсәләр уразаны бозамын соң инде дип. Әлбәттә бу гынаһлы күренеш, ләкин уразаны бозмый иншалла. Алар уразаны бозмый. Ләкин менә төп шушы нәрсәләр, ягъни ризык кабу, әйеме, ишемлек, шулай ук менә үзеңнең җәмәгатең белән, халҗтың белән шушы якынлык кылу, әйеме, бу гамәлләр уразаны боза. Менә аннан соң иң еш бирелә торган сорауларның берсе миңа калса инде ул тешне чистартуга бәйледер. Менә сәхәрдән соң анда бит инде шактый вакыт уза. Кемдер эшкә җыена, кемдер укырга барырга җыена. Менә бу очракта тагын тешне чистартырга ярыймы? Безнең мәзһәбтә макрух. Безнең Ханафи мәзһәбендә макрух. Фақат менә без мәсәлән ничек эшлибез? Сәхәрне тамамлаганнан соң чистартып куябыз. Дин кардәшләребез уялмасыннар. Безгә дә кай вакытта теге уят бит инде кешеләр белән аралашабыз, әйеме. Ничектер теге авыздан яхшы булмаган ис килү ихтимал, ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән дөреслектә Аллаһ Тәгалә каршысында ураза тотучының авызыннан чыккан ис иң хәерле исләрдән, дөньядагы иң яхшы мис хушбу исенә караганда да Аллаһ каршысында яхшырактыр дип әйтә. Ләкин авызны чайкарга ярый. Авызны чайкарга ярый, әмма инде теге ураза булганда мөмин мөселманнарга шушы теш пастасын куллану
кирәк түгел. Димәк, бары тик су белән генә шулай бит чистартқан шәй очракта. кайтып алырга мөмкин. Ифтар ашлары турында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Әлбәттә, инде авыз ачтыру ул иң матур һәм иң саваплы гамәлләрнең берседер. Шулай бит. Менә әле күптән түгел генә безнең хәбәрчебез дә ярдәм мәчетендә булып кайтты. Менә анда ифтар ашлары ничек уза икән? Бергәләп сюжет карап үтик әле. Ярдәм мәчете инде берничә ел рәттән Рамазан айы дәвамында ифтарлар оештыра. Быелгы изге айның 10-нчы көнендә биредә без дә кунак булдык. Безнең ярдәм мәчетендә Рамазан айлары күп еллар уза, һәм инде үткән елларда 1500 кеше ашатсак, бу елны без 1750 кеше һәр көн сайын ашатып киләбез. Һәм инде безнең комбинированный ифтар ике өлештән тора. Беренчесе ул да булса безнең 1250 ланчбокслар атабыз. Мондай ланчбокслар, монда ризыгы да бар, өлеше дә кергән, инде салаты да бар, җимеше дә бар, бөтенесен таратабыз. 1250 ланчбокс Мәскәү Киров районының 14 мәчете ашатарала, волонтерлар киләләр, һәр көн сайын бу ланчбоксларны алып китәләр, һәм инде үзләренең мәчетләрендә бабайларга, әбиләргә, мәчеткә йөрүчеләргә менә бу ланчбокслар тарала. Бик хуп алар өчен ул бик дип әйтгәндә күркәм гадәт итеп күрделәр, һәм инде елдан ел шуңа күрә инде ланчбокслар саны артып килә. Кемдә кем ураза тоткан кешеләрне чакырып авыз ачтырса, ифтар мәҗлесе оештырса, ураза тоткан кешеләрнең савабы ул кешегә дә язылыр ди динебез. Һәм инде шулай ук минем артымда менә ифтар мәҗлесләренә оештырылган стәлләр, әзерләнгән стәлләр, бу стәлләрдә дә шулай ук безнең 200 кеше чатырда утыра, һәм инде шулай ук 300 кеше мәчет ичендә, заллар безнең шулай ук тулы. Шул залларда шулай ук кешеләр җыелып, инде ифтар авыз ачу мәҗлесләрен, ифтар мәҗлесләрен оештыралар. Татарстанда яшәгән кешеләрнең акчаларына, садакаларына менә бу ифтар мәҗлесләре оештырыла. Кайбер көннәрне тулысынча бер гаилә алалар. Мәсәлән, безнең рәисебез Рустам Нургалиевич та шулай ук бер гаилә исеменнән үзенең ифтар мәҗлесен оештырды. Үз гаиләсе исеменнән бар шулай инде шундый гаиләләр. Илсур Раис мәсәлән, алар шулай ук бер көн алдылар. Булай инде җыелып берничә гаилә, 2 гаилә, 3 гаилә, 10 гаилә җыелып шулай менә бу ифтар мәҗлесләрен оештыралар, һәм инде аларга бик зур рәхмәтемне белдерәм беренчедән, икенчедән Аллаһ Тәгаләдән савапларын күрергә насыйп итсен. Шулай ук ярдәм мәчете һәм әлбәттә шәһәребезнең башка дини учаклары да фитр, фидия садакаларын кабул итә. Бу хәерләр исә үз чиратында мохтаҗларга, ялгызларга, мөмкинлекләре чикле кешеләргә ярдәм йөзеннән тотылыр. Менә тагын сезнең белән шундый теманы кузгалтып үтәсе килә. Бүгенге көндә без социаль челтәрләр бик актив заманда яшибез. Шулай бит инде блогерларыбыз да бик активлар. Һәм менә мондый ифтар ашларында да алар үзләрен бик актив тоталар. Анда шоу-шу, ниндидер шоу төсе ала башлады дип әйтергә кирәк мәҗлесләр. Монда инде төрле фикерләр дә ишетергә туры килә. Шулай бит кемнәрдер инде гаепләп чыга, кайберәүләр киресенчә бу бит инде динебезне популярлаштыру дип тә атый. Менә сез нинди фикердә? Һәм менә мондый ашларны ничек үткәрү хәерле булыр? Шундый заманада яшибез. Хәзерге вакытта белгәне дә, белмәгәне дә акыл өйрәтергә яраталар. Ләкин кешегә файда беренче мәгънә, максат кешегә файда китерү түгел, башка ниндер теге бик алар арасында, блогерлар арасында бик булган, бик акыллы, гыйлемле кешеләр биниһая күп. Әмма Аллаһ Тәгалә бит бармакларыбызны да төрле итеп яратты. Төрле бармакларыбыз бар. Алар арасында да төрле кешеләр бар. Тегеләрнең яхшы итеп акча эшләгәннәрен берәүләр күрә дә, туктале миннән дә булып чыкмас микән дип үзенең тормышын, яшәешен бөтен дөньяга фаш итә. Бу әлбәттә харам. Ярамый. Әмма әйтеп китәсем килә, блогерлар арасында тәртипле, иманлы, тақва һәм милләтебез, динебез өчен олуг эш алып барган дин кардәшләребез биниһая шактый. Ифтар ул гыйбадат. Гыйбадат нәрсә буйсыну бөек Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, сахар вакытына һәм ифтарга игътибарыгызны җәлеп итегез. Без беләсезме, менә хәтта илләрдә җыелышканда да ифтарга 1 минут вакыт калганда бөтен эшләребезне калдырып, туктатып, хәтта вагазыбызны да туктатып, ифтар мизгелен тәсбих белән, дуга белән, зикр белән көтеп утырабыз, каршы алабыз. Гыйбадат белән шушы төрле нәрсәләрне буталарга ярамый. Бу бик гыйбадат, дугаларыбызны Аллаһ Тәгалә кабул итә торган гыйбадат. Шуңа күрә безнең блогерларыбыз шушы гамәлгә игътибарлы булсалар иде.
Демәк, бераз игътибарлылык җитеп бетми шулай бит. Әйе. Менә Һәм сез тыйнаклык. Динебезгә сабырлык, мөселманнарга тыйнаклык хастыр. Менә сезнең белән кадер кичәсе хакында да сөйләшеп үтәсе килә. Әлбәттә, инде аны һәрбер мөселман кешесе көтеп ала шулай бит. Менә аның әһәмияте турында да сөйләп үтсәгез иде. Бөек Раббыбыз изге Коръәнендә әйтә бит инде, дөреслекдә бу изге Коръәнне кадер кичәсендә иңдерә башладык диде. Ә кайчан соң кадер кичәсе? Кайбер дин кардәшләребез Рамазан шәриф айының 27-нче кичәсен түземсезлек белән көтеп утыралар. Әйе, безнең Хәнәфи мазһабында күпчелек вакытта галимнәребез 27-нче кичәдә аны тапканнар. Ләкин Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям әйткән тахаррау, изләгез диде. Рамазан шәриф айының ахыргы 10 кичәсендә изләгез дип бер хадистә әйтә. Икенче бер хадисендә Рамазан шәриф айы буе аны изләгез диде. Менә бит ничек серле шулай бит, сыры бар. Әһәмияте нидә? Аны Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллямга бөек Раббыбыз махсус шушы кичәне яшергән анардан. Ни өчен? Без бит кешеләр шундыйлар, теге бер матур шундый бәрәкәтле кичәне көтеп утырабыз да, башыбызны күтәрмичә шунда гамәл гыйбадат кылабыз да, шуның белән вәссәлам, башка төннәргә игътибарыбыз тамам бетә, югала. Әгәр дә без Рамазан шәриф айының һәр кичәсен, кадер кичәсен көткән сыман көтеп алып, шуны гамәл гыйбадатта уздырсак, иншааллах, барыбыз да шушы кадер кичәсенә ирешкән булабыз. Максат нидә ки, Аллаһ нишен яшерде Рамазанның һәр кичәсе, һәр төне кадер кичәсе сыман безгә шәрәфле, бәрәкәтле һәм безнең тарафтан көтеп алынган булырга тиеш. Һәр кичәсен гамәл гыйбадатта уздыру тиешле. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләреннән бер вакыт Гаиша анабыз: "Я Расулаллах, әгәр дә мин кадер кичәсенә ирешсәм, аны тапсам, фәма aqulu фиха, мин анда нишләргә кирәк? Нәрсә әйтим мин анда дигәч?" Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Кули, әйт и Гаиша, идга кыл. Аллаһумма иннaka афун тухиббул афва фа'фу анни." Эй Аллаһым, син гафу итүче. Һәм син генә гафу итәргә яратасың. Гафу ит син мине дип дуга кылырга кушкан. Шуңа күрә Гөлүсә һәм тамашачыларыбыз Рамазан шәриф айы буе кадер кичәсен без изләргә тиешлебез. Әмма аның галәмәтләрен дә безгә Пәйгамбәрбез җиткерде, күрсәтте. Ул кичәдә этләр өрмәс ди. Анда артык иссе дә, артык салкында булмас. Күк йөзе аяз булыр. Йылдызлар ялтырап торырлар. Бик тыныч, тын вакыт булыр. Һәм ул вакыт иртәнге таң вакытына кадәр дәвам итәр диде. Аның менә шушы фазилатлы, бәрәкәтле кадер кичәсенең мизгелләре Алла бирсә. Менә сезне тыңлап утырдым да шундый бер истәлекне яңарттым. Менә әле күптән түгел генә безнең тапшыруыбызда кунакта Әлмәт театр актрисы Энҗе Сәйфетдинова булды. Һәм аның бик зур хыялы булган икән, ул да булса Айдар Җаббаров белән берлектә спектакльдә эшләү. Һәм ул менә сөйләп утырды, кадер кичәсендә нәкъ менә шушы теләгән һәм икенче көнне үк Айдар аны шалтыратып спектакльгә чакырган. Менә чыннан да бу вакыйга мине бик тәэсирләндергән иде. Бу инде Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен, аның көчен күрсәтә торгандыр шулай бит. Әлбәттә, чөнки беләсезме, кадер кичәсе 1000 айга караганда да хәерлерәк. Менә шушы кадер кичәсендә кылынган гамәл гыйбадәтебез 1000 ай кылынган гыйбадәткә дә караганда фазилатрәк булуын безгә Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям әйтә. Чөнки шушы кичәдә, кадер кичәсендә бөек Раббыбыз Аллаһ Таала барча дугаларыбызны кабул итә. Һәм Пәйгамбәрбез үзе әйткән: "Ман қама ләйләтәл кадри иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi." Yani, әгәр бер кеше Аллаһка гына ышанып, мода артыннан түгел ияреп, чын күңеле белән, ихластан, Аллаһтан гына әҗер саваплар өмет итеп, кадер кичәсен гыйбадәттә уздырса, Аллаһ Таала аның шушы кешенең тормышын авырайта торган барча хата кимчелекләреннән, гөнаһларыннан паклар, арындырыр диде иншаллах.
Менә бит. Илфар хәзрәт инде шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Менә шулай вакыт табып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә менә мондый матур җылы очрашулар булып торсын иде. Миңа калса инде безне карап утыручы тамашачыларның сораулары калгандыр. Минем үземнең дә сорауларым калды. Инде кемнәрнең сораулары калган, алар инде бик рәхәтләнеп мәчетләребезгә баралар. Шулай бит. Хәзрәтләребезгә мөрәҗәгать итә аласыз. Һәр вакыт ачык дип аңлыйм. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булышабыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын, Рамазан айы мүбәрәк булсын. Сезнең белән мин Гөлүсә Сыңгатуллина булдым. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.